минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Салату вәссәламу аля расули сәййидина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Безнең очрашуда Галип әфәнде әйткән иде инде, Коръәнгә һәм сөннәткә кайтарырга кирәк бөтен нәрсәне. Чынлап та безнең бөтен бәла менә шунда, Коръәнгә һәм сөннәткә кайтаруда. Кешене Аллаһ Тәгалә яраткан. Караш ике төрле. Яисә Аллаһ Тәгалә яраткан, ул маймылдан яратылган. Менә шуңа күрә безгә менә шул маймыл теориясе тагалар, и шуның белән бөтен проблема шуннан килеп чыга. Мәктәпләрдә укытулар, ниләр, һәм инде бөтенесе шуннан килә. Аллаһ Тәгалә кешене яраткан. Яраткан балчыкны яраткан, конкрет әйткән, аерым кеше иттереп яраткан. Берни дә нисез. Һәм инде яраткан гаилә, кабилә, җәмгыять һәм дәүләт төзеп яши торган итеп күмәк тормыш өчен яраткан ул аны. Кешелеккә, дәүләтләргә бәя шушыларның ныклыгына карап бирелә. Дәүләтне тәшкил итә торган халыклар, ул халыкларның гаиләләре ныклы булса, гаиләләрдә бала саны тиешле дәрәҗәдә һәм тәрбиядә булсалар, ул дәүләтнең киләчәге өметле була. Димәк, дәүләт үз халкының, ул халыкны тәшкил итә торган һәр әгъзаның мәнфәгатен кайгыртырга тиеш. Бу тел, дин, гореф-гадәт, гаилә һәм халыкның тормышы, яшәеше белән бәйле булган барлык мәсьәләләргә дә кагыла. Монда инде урак яшьләре хәтерли торган 80 нче елларда телемостлар буладыр иде. Нидән. Һәм инде шунда берсен минем бик истә калган Токио белән Мәскәү хатын-кызлары арасында телемост булды. Һәм шунда инде ирдән аерылган хатыннарның хокуклары турында сөйләштеләр. Япон хатыннары әйтәләр, безнең бернинди хокукыбыз да юк, диләр, без аерылырга куркып торабыз, диләр. Безнекеләр әйтәләр, инде безгә шундый хокук бирелә, мондый ни бирелә, бөтенесен. Һәм яңадан нәтиҗә ясап әйттеләр инде, Япониядә аерылышу 0,5 процент, Советлар Союзында ул вакытта 56 процент аерылышу. 56 процент. Ә бу 80 нче елларда иде, Советлар Союзының иң көчле вакытында иде. Беркем Советлар Союзы таралыр дип уйламый дадыр иде. Ун ел үтте, Советлар Союзы таралды. Менә гаиләнең нигә турыдан-туры илгә бәйлелеге. Ә бүгенге демографик халәткә күз салсаң, беренче булып бу ил ничек тора микән дигән нигә сорау туа. Әле шушындый ни белән. Һәм Росстат мәгълүматларына караганда, 2016 елда 1000 никахның 895-е таркала. 2017-18 елларда 829-ы таркала. Аз гына кимегән, бу никахларныкы дигән түгел, анда өйләнешүчеләр саны кимегән. Шунлык белән һәм инде ә кайбер өлкәләрдә, Ленинград өлкәсендә, мәсәлән, ул якларда аерылышучылар 100 процентта артыннан да артып китәләр. Бу артып китәләр инде кайберсе ике-өч тапкыр аерыла торгандыр. Һәм инде ООН тикшерүләре күрсәтүенчә, аерылышулар саны буенча Россия дөньяда беренче урынга чыкты. Бүген беренче урында аерылышулар саны буенча Россия. Татарстанда хәл алай ук түгел, әмма анда да шатланырга урын юк, бездә ике никахның бере таркала. Никахлашу, аерылышуга кемнәрдер, һәркемнең үз эше дип җиңел генә карарга мөмкин, әмма ил, милләт күзлегеннән караганда бу мәсьәлә иң әһәмиятлесе. Без бит инде тел дип әйтәбез, милләт дип әйтәбез, барыбер дә без бит инде булган, үзебезнең менә бүген бик күп чыгышлар булды безнең кем икәнлегебез турында. Һәм аңларга кирәк, гаилә ул ир белән хатынны гына күз алдында тотмый. Һәм аның максаты ир белән хатынны тату тоту гына түгел, аның төп максаты бала табу, аны дөрес итеп тәрбияләп үстерү, илнең киләчәген, аның халкын яңа буын белән тәэмин итү. Бу максатка фәкать ныклы гаилә белән генә ирешергә була. Һәм инде гаилә, алда алда әйтеп кителгәнчә, илнең киләчәгенең бер күрсәткече. Ә бездә халыкның гомумән 40 проценты өйләнешми, буйдак. Ялгыз тормыш алып баручылар. Боларга өстәп 600 мең кеше төрмәдә, 2 миллион кеше наркоман, 10 миллион алкоголик. Һәм инде менә бу халыкның бала табып, балага дөрес тәрбия биреп үстерергә тиеш булган өлеше. Бүгенгебез. Ә киләчәгебез ничек? Яшьләр никахлы тормышка ашыкмыйлар бүгенге көндә. Һәм алар арасында гражданский брак дигән төшенчә киң тарала, ягъни зина ны законлаштырырга тырышалар. Монда яшьләр арасында ачык зина таралды да, монда карарга кирәк. Һәм 2018 нче елда Татарстан тарихында иң аз бала туган, узган ел Татарстанда иң аз бала туган. Һәм инде монда бик күп әйберләр әйтергә була инде. Монда абортлар да инде икенче бөтендөнья, икенче бөтендөнья сугышына якын. Әмма инде нитәргә кирәк, сорау куярга кирәк, ни өчен без бу хәлгә төштек? Һәм инде һәм моннан чыгу юлы бармы? Бу хәлне бүгенге халыкның яшәү дәрәҗәсе түбән булуы белән бәйләргә тырышалар. Имеш инде кризис бара, ни бара. Ә үзебезнең әле менә тарихка гына күз салсак та, бу якын арадагы тарихка, көчләп чукындырганда безнең хәл яхшы булганмы? Революция вакытында, гражданнар сугышы вакытында, муллаларны Себергә сөргәндә, раскулачивание вакытында безнең хәл яхшы булганмы? Яисә Бөек Ватан сугышы вакытында һәм сугыштан соң яхшы булганмы? Ул вакытлар бүгенге белән чагыштырып булмас дәрәҗәдә авыр булган. Әмма халык бала тапкан һәм аны дөрес иттереп тәрбияләгән. Димәк, бала тапмауны һәм милләт мәсьәләләрен тормышның матди тәэмин ителешенә, илдә, дөньяда бара торган кризисларга гына кайтарып калдыру дөрескә туры килми. Безгә иң элек Үзебезнең кем икәнлегебезне аңларга кирәк. Безнең әхлак, яшь, шәеш, гамәл, гыйбадәт, гореф, гадәт 1500 буе ислам дине белән сугарылган. Шулай булса да, без төркиләр. Аны без төркиләр һәм төркилегебезне югалтмаганбыз. Татар булып кына түгел, бәлки горур мөселман татар булып калганбыз. Моны сәяхәтчеләрнең инде барысын да әйтергә була. Татарлар алар үзләренең диннәре белән горурланалар, дип башлыйлар беренче татарларга бәя биргәндә. Бездә менә шул горурлык хисе юк. Без Европада түгел, без фарсы-гарәп тә түгел. Гаилә, бала, бала тәрбиясе кебек төшенчәләр безнең үзебезгә генә хас. Алар безнең тәнебезнең һәр күзәнәгенә салынган. Бездән бүген мәҗбүриләп европалы ясарга тырышалар. Безнең менә бая әйткәнчә, иң төп проблема шунда. Без төркиләр, мөселман төркиләр дип әйтик инде, 1500 ел ислам дине белән сугарылган. Һәм бездән Европа ясарга маташалар. Ә без үзебез дә аңлап бетермичә бу сәяткә, сәткә каршы тырышабыз. Әлбәттә, дөрес эшлибез. Әмма без аны аңсыз рәвештә эшлибез. Әгәр дә без шушы хакыйкатьне аңласак, ягъни аңлы рәвештә каршы торсак, белеп, үзебезнең кем икәнлегебезне белеп каршы торсак, бу милләт сакланыш тәэмин итүдә беренче адым булыр иде. Тарихыбызның соңгы 1000 елына гына күз салсак та, бездә милләтебезгә, халкыбызга карата горурлык хисе уятырга җитәр иде. Халкыбыз, кайбер чыганакларга караганда, пигамбәребез исән вакыттан ук сәхабәләр аша ирекле рәвештә ислам динен кабул итә. 921 нче елда Инде ул Багдад хәлифәтлеге белән килешү төзерлек дәрәҗәдә җитлеккән дәүләт буларак формалашкан, ул мөселман дәүләте була. Ул вакытта халкыбыз, дәүләтебез, андагы үзара мөнәсәбәт, бала тәрбиясе, мәгарифебез, мәдәниятебез турында без 922 нче елда хәлифәттән килгән илчелекнең сәркатибе Ибн Фадланның язмаларыннан укып белә алабыз. Унынчы гасырда Болгар, Болгар ханлыгында булган гарәп сәяхәтчесе Ибн Рөшд тә түбәндәгеләрне яза, Болгарларның күп өлеше ислам динендә, аларның авылларында мәчет каршында имам һәм мөәзин, башлангыч мәктәпләр тоталар, шәһәрләрендә мәдрәсә, урта һәм югары мәктәпләре бар. Бу унынчы гасырда ук югары мәктәпләре бар дип язып калдыралар. Бу чорда Биләрдә бөтен дөньяга танылган мәдрәсә була. Бу мәдрәсәдә солтан Мәхмүд Газнавиның остазы Әхмәд әл-Болгари, Атаклы галим һәм табиб Әбүл Гали Хәмид ибн Садри әл-Болгари, уникенче гасырның күренекле шагыйре Сөләйман бине Давыд Саксини, болгар тарихчысы Сәет Якуб ибн ибн Ногман әл-Болгари кебек дөньякүләм зур галимнәр укып белем алганнар. Уникенче гасыр сәяхәтчесе Әбу Хәмид әл-Гарнати язмаларыннан күренгәнчә, Биләр мәдрәсәсендә белем алыр өчен хәтта чит илләрдән дә килгәннәр. Ничек без менә бүген барабыз Әл-Әзһарларга, ниләргә, шул вакытта, ул вакытта килгәннәр бездән белем алырга. Болгар тарихы хезмәте белән тарихка кереп калган болгар галиме Сәет Якуб ибне Ногман әл-Болгар Болгар ханлыгы җирендә 500 мәчет төзетә. Биләр үзәк мәчет каршында 1080 нче елда Мөхәммәд Бәкәрия исемле гыйлемнәр йортын, бүгенгечә әйткәндә, университет оештыра. Бу университетта гарәп, фарсы телләре, дин сабагы, географиягә, география, югары хисап, тарих, әхлак һәм башка гыйльмеләр өйрәнелгән. Бу уку йорты Болгарда гына түгел, бәлки дөньякүләм танылган уку йортларының берсе була. Ә Болгар дәүләте ул чорның хәнәфи мәзһәбе, фикер һәм хокук үзәге була. Ислам дине Болгар иленең икътисадына, иҗтимагый тормышына һәм сәясәтенә зур үзгәрешләр кертә, илнең киләчәген тәэмин итә торган ислам мәгарифе барлыкка килә. Гарәп сәяхәтчеләре Идел буе Болгарын акыл, зиһен патшалыгы, Көнчыгышның алтын тәхте дип атаганнар. Безнең менә шушы горурланыр өчен шулар да җитә. Әмма 1236 нчы, 37 нче елларда Болгар дәүләте монголлар тарафыннан басып алына. Ничек кенә булса да, болгарлар бөтенләй бәйлеккә төшмиләр, күпмедер дәрәҗәдә үзләренең мөстәкыйльлеген саклап калган хәлдә, Алтын Урда дәүләтенә кушылалар. Алтын Урда да болгарларның мәдәниятләрен Телләрен дәүләт дәрәҗәсендә кабул итеп, төрки дәүләт буларак формалаша. Алтын Урда ханнары үз илләрендә остазларга, галимнәргә, руханиларга, укымышлы кешеләргә зур хөрмәт белән караганнар. Мәсәлән, дәүләт белән Чыңгыз ханның оныгы Бәркә хан идарә иткән вакытта илдә әдипләр һәм галимнәр саны аеруча күбәеп китә. Алтын Урдага мөселман илләреннән генә түгел, ә Кытай, Һиндстан, Византия, Италия һәм башка илләрдән дә укымышлыларның килүе билгеле. Шулай итеп, Алтын Урда да шул дәвер дөнья казанышларын үзенә туплаган фән, мәдәният барлыкка килә. Ибн Халдун Бәркә хан турында яза, Ул ислам динен үзенең бар халкы арасында таратты, үзенең бар биләмәләрендә мәчет һәм мәктәпләр төзи башлады, үзенә галимнәрнең факиһларын таратты, алар белән дуслашты. Һәм инде гарәп сәяхәтчесе әл-Гомәри Үзбәк ханның Сарай шәһәрендә гыйлемлек өчен мәдрәсә салдыруы хакында яза, Илнең иң зур шәһәрләреннән Солхатта Үзбәк хан мәдрәсәсе бинасы матурлыгы белән аерылып торган. Бу мәдрәсәләр илдә иң зур фән һәм мәгърифәт учагы булган. Аларны үз чорының университеты фәннәр академиясе дип атарга була. Һәм инде Алтын Урда Үзбәк хан вакытында дөньядагы иң көчле дәүләтләрнең берсенә әверелә, анда зур-зур шәһәрләр барлыкка килә, мәдәният, икътисад зур үсеш ала, төрки халыкларның мәгариф үзәгенә әверелә. 1334 нче елның алтынчы маенда Алтын Урдага мәшһүр гарәп сәяхәтчесе Ибн Баттута килә һәм шул елның уникенче декабренә кадәр сарайда тора һәм инде Үзбәк хан турында ул җиһандагы иң бөек, иң кодрәтле патшаның берсе дип әйтә. Күргәнебезчә, безнең бабаларыбыз көчле дәүләтләр төзеп, дөнья белән идарә иткән, бу үз мәгарифе, мәдәнияте булмыйча һич мөмкин түгел. Ә ул вакытларда Европа кыргый хәлдә була. Ул хәзер генә үзен цивилизация дип атый. Нигезе динсезлеккә корылган Европа цивилизациясе дип атала торган җәмгыять асылда Аллаһ каршында халыкларны түбәнчелеккә төшерүне максат итеп куйган иблис идеологиясе. Дини күзлектән караганда ул Дәҗҗалны хәтерләтә. Анда гаилә төшенчәсе юк, ирләр ирләргә өйләнә, хатын-кызлар хатын-кызларга кияүгә чыга. Анда бер җенестәш никахларны хурларга ярамый, хупларга гына рөхсәт ителә һәм күп кенә илләрдә бу дәүләтләр тарафыннан канунлаштырылган бала тумый, картлар картлар йортында тәрбияләнә. Безгә мактала торган, безне куып кертә торган Европа цивилизациясе шушы инде ул. Менә безнең бөтен проблема шунда, безне мәҗбүриләп Шунда куып кертәләр. Без инде үзебез дә аңламыйча бая әйткән Хөсәен тарткалашабыз. Европа карасак, хәер, халык инде Африкадан килгән качакларга да каршы тора алмый, ягъни үзен дә яклый алмый. Бу хакыйкатьне аңлаганнар, ислам динен кабул итәләр. Безнең өчен Европа бер булып күренсә дә, анда хәзер хәзер бетте, бер ни генә әйтәм дә. Безнең ни белән баштан да сүзнең кайтканда, дини булырга тиеш, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, сезнең һәрберегез көтүче, һәрберегез үзенең көтүчесен җавап бирә. Исламда гаилә шушы принципта төзелгән һәм һәркемнең үз вазыйфасы бар. Һәм малайлар ир-ат булып тәрбияләнергә тиеш, кызлар, хатын-кыз ана булып, ир хатыны булып тәрбияләнергә тиеш. Димәк, аерым тәрбия кирәк. Икесенә дә. Һәм инде бүгенге көндә Аллаһ Тәгаләгә ышанмыйча үскән балалар тәрбияләнәләр дөнья байлыгы өчен, дөнья дәрәҗәсе өчен, дөнья дәрәҗәсенә ирешәм дип ул хыянәт итә, ул алдый, бөтен проблема әйткән шушыннан килеп чыга. Һәм ул инде яңадан үзенең максатына ирешми икән, яисә ул Асылны бүлә, яисә башка ни белән үзенең тормышын бетерә. Һәм инде гаилә, әйткәнемчә, безнең белән яза, менә монда утыра торган галимнәргә, галимәләребезгә инде минем мөрәҗәгать менә шул. Күп кенә лекцияләр тыңларга туры килә, тыңлаган вакытта менә Европа фәлсәфәчесе, Европаның бөек педагогы фәлән нәрсә дип әйткән дип. Бар безнең үзебезнең Алтын Урда педагоглары. Бар безнең калган ниләр, хәлифәттән калган Госманлыларның тарихы бар күпме. Безнең үзебезнекеләрне бар. Без үзебезнекеләргә таянырга, нигезләнергә кирәк. Алар шуңарга әйтсәк иде, яхшы булыр иде. Бөтен ниләр анда күренер иде. Кайда безнең хата, кайда безнең ни. Ә безнекеләр һаман да әле Европаның фәлән ни әйткән, галиме фәлән дип әйткән, Европаның фәлән ни. Алар безне шул юлдан яздырыр өчен нитәләр. Булды, бетте, рәхмәт.